14 апрельдә Ык буе шагыйрәсе Лилия Садриева алтын чорына аяк басты. Шаулап йөрүне сөймәсә дә, нәкъ менә туган көнендә халык алдында котлау, күңелдәгесен әйтү мөмкинлеген тапты җирлегебез җитәкчеләре. Ак калфаклылар җыенында ихлас тәбрикләү сүзләре җиткерелде Лилия Яссировнага. Киләчәктә дә инде үзегезнең иҗат чишмәгез саекмасын, шундый матур шигырьләрегез белән райондашларыбызны сөендереп торырга булсын. Һәм инде ару хатыннар дигән шигырегез бар. Шундый ару хатыннар булып, матур итеп сезгә яшәргә булсын иде. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Бөтен дөнья татар конгрессының муслим җирле оешмасы җитәкчесе Лилия Садриеваны район үзәк китапханәсе хезмәткәрләре кунакка дәште. Истәлекләргә, хатирәләргә бай булды кичә. Бер туган сеңлесе Ләйлә Баянова белән бергәләп Дусайда 7 балалы гаиләдә бәхетле балачак кичергән вакытлары турында ихлас яратып тыңлады тамашачы. Лилия ханымны бик кечкенә чагыннан белеп, аның әнисе үрнәгендә укытучылык һөнәре серләренә төшенгән Роза Низамова күз яшьләре аша хатирәләр белән бүлеште. Районыбызның мәдәният өлкәсендә үз юлын сызган, матур из калдырган шәхес, атказанган мәдәният эшчесе генә түгел, яраткан шагыйрәбез дә. Сәламәт бул, Лилия. Китапханәчеләр бик иҗади кешеләр. Лилия Яссировна белән бергәләп бик күп кичәләр, очрашулар үткәрдек, ярдәмләшеп эшләдек. Китапханә туган йортыбыз кебек диләр аның турында хезмәттәшләре. Китапханәгә куйган хезмәте бик күп. Менә шушы инде безнең беренче катта булган ремонтларда Лилия Яссировна вакытында эшләнелде. Лилия Яссировна инде 60 яшьлек юбилее белән чын күңелдән котлыйсы килә. Лилия апа китапханәгә килгәч, менә китапханәләргә җан кергән сыман булды. Чәчәк аткан сыман булды. Менә барыбыз да. Андай Лилия апада ул энергия бик көчле. Ул инде хыялланырга да ярата. Лилия ханым шигырьләрен укыганда аңа сокланмаган кеше юктыр. Җырда ягылучы 500 шигырен яттан белә ул. Шигърият сөюче дусларына, хезмәттәшләренә, тамашачыларга ихлас рәхмәтен җиткерде шагыйрәбез. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе.